Бермейлер екен, демек көрмейлер деген сөз. Өзім документ жібере жатырмын. Принципиально. Һәм сұрамай жатырмын. Тамашашылар десеңіз. Ең мөһиме аларга бәйсез. Тусалган абый Миңнуллинның мине Парижда танылырга кирәкми туган авылын хөрмәт итсә, демәк мин шәхс дигәндә фикер әйткән идем. Синең авыл белән элемтәләрен ничек? Авылым күпне җирсә әйтер, менә миңа авылым туган ягым кичкерәдер. Авылым 500 километр ераклыкта, Казаннан, Лениногорск районы, Искешегір авылы. Гел генә кайтып йөреп булмый, еракка. Кулдан килгәндә мөмкин кадәр кайтырга тырышам. Кулдан килгәнчә ярдәм итәргә дә тырышам. Нәрсәләр эшләгәнемне мактанып сөйләп утырырга яратмыйм. Ләкин тырышам. Авылдашларым белән дә әйбәт, авылыбызның җирлеге дигән безнең Лилия апа. Чынлап торып авылны яратып, бик күп эшләр эшли торган, менә аның белән бергәлектә эшлибез. Сүз уңайдан иртәгән, иртән сәгать 7-дә кайтып китәм авылыма. Матур гына бер чара оештырабыз. Бу авылда. Бу авылда әйе районыбызның главасы кайта. Бер матур гына чара булырга тиеш. Ялгышмасам, узган елда сездә бер чара узган иде. Менә мин яратмыйм андый әйберләрне сөйләргә. Менә болай кайттым әле, менә моны иттем әле, менә була бирдем, яратмыйм. Кулдан килгәнчә. Инстаграмда сәчәләр. Инстаграмда андый әйберләрне куймыйм. Шуның өчен сүгәләр дә бер яхшы эшләгән юк, рестораннарда гына йөри. Безнең татар халкына бит куярга кирәк. Зур хәрефләр белән язып, төшереп, менә кайттым, карагыз, менә пешердем, менә хәйр бирдем, күрәсез, менә хәйр бирдем, карагыз әле, менә хәйр бирдем. Күрсәтергә кирәк. Әгәр дә күрсәтмисең икән, димәк син хәйр бирмисең. Димәк син зиратка йөрмисең, син малайыңны ашатмыйсың, син изгелек эшләмисең. Безнең менә ничектер шулай кабул итәләр. Әлбәттә барыбер. Барыбер димәктән безнең тамашачыларга барыбер түгел. Менә барысына берничә күп җырсыйлар. Безнең укучыларыбыз җырчы язган ие. Шулай язганнар. Шулай язганнар. Нәрсә җырлый икән? Күңелендә нинди хәлләр шул? Уңга карасаң да юк, күңелемдә сулга карасаң да юк. Тугайларда җиләк төшкән үзеп кабаем әле, сагышларга